урманым, ялан тәпи баскан урамым, кышкы көннең салкын бураны. Үзләренә алып кайттылар, күңелемне шунда тарттылар. Хөрмәтле кунаклар, авылдашлар, без бүген барыбыз да авылыбызның 300 еллык бәйрәмен үткәрергә җыелганбыз. Сезнең барыгызны да шушы зур бәйрәм белән котларга рөхсәт итегез. Кадерле авылдашлар, сезне бәйрәм белән котларга тагын насыйп булды. Без Карыш авылында читтә яшәүчеләр, Карыш халкы белән горурланып, сезне яратып, сезне сагынып яшибез. Һәм шуңа күрә минем бүген җырларымда бераз сагышлы. Халисә Мөдәрисова сүзләре, балам. Ayırıp sınır
Хөрмәтле кунаклар. Бу очрашу бүгенгесе белән генә тәмамланмасын. Ул яңа бизәкләр белән киләчәктә дә дәвам итсен. Барыгызга да сәламәтлек, бәхет һәм шатлык юлдаш булсын.